Oyunның тәртибен аңлатып китәм. Барыбыз да зур матур түгәрәк ясыйбыз. Шушы матур түбәтәйне музыка астында һәрбер кешенең башына кигертеп, түгәрәк буйлап җибәрәбез. Кемдә музыка тукталуга ук матур түбәтәй кала, шул кешегә җәза бирелә. Тебе задание 3 раза прокукарекать. Скороговорку на татарском. Үзегезнең мөгезен кискәнсез дә бездән күрәсез, без сездән дә күрмибез, үзебездән дә күрмибез, үзегездән күрәбез.